Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда сезне мен Лейсан Ханова сәламлим. Бүгінгі төп темаларыбыз турында кыскача. Балалар ошамады, олар оч қалды. Ата-аналар мектепкече білім беру учреждениеләрендәге тукланудан канагать түгел. Приставка сатып алган өчен компенсацияны 1 декабрьгә кадәр кайтарырга була. Ташламалар хокукына кемнәр ия? Тукай районында уҗым басулары яшелләнде. Үсентеләр үзләрен ничек хис итә? Эльвина Андрова күреп кайтты. Bir генә балады ошамады, олар оч қалды. Безнең редакцияга мектепкәчә белем беру учреждениеләрендәге тукланудан канагать булмаган шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, иртәнге ашка балаларга кәбестәле һәм кишерле сөт ашы биргәннәр. Әлеге хәл интернет челтәрендә дә шау-шу куптарды. Ризыкның фотосурәтен социаль челтәрләргә дә урнаштырдылар. Теманы хәбәрчебез Эльвина Андрова дәвам итә. Мектепкече яшьтәге балаларның ата-аналарын ризыкның составы борчый. Сөт ашларына гадәттә тукма чиесе дөге булыр урынына кәбестә, кишер һәм суган салганнар. Ашказаны өчен әлеге ризык килешмәскә дә мөмкин дип борчыла әтиниләр. Балаларның күбесе әлеге аштан баш тарткан һәм ач калганнар. Мне ребенок каждый день говорит, что ничего не ел. Он приходит домой, у меня 2 тарелки супа всегда стабильно съедает. Либо первый и второй, как дикий ребенок, просто быстро все скушал. Ата-аналар давасына социаль шелтәрдә мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хуҗин җавап бирде. Аның сүзләренчә, меню Роспотребнадзор тарафыннан расланган һәм ул таләпләргә туры килә. Питание в детских садах организовано в соответствии с утвержденным Роспотребнадзором 10-дневным сбалансированным меню. Данное блюдо приготовлено в соответствии с рецептурой из сборника рецептур блюд в дошкольных образовательных учреждениях. Ваше обращение передано в ООО «Школьное питание» для принятия мер. Тагын бер шәһәрдәшебез кызының балалар бакчасыннан тамагы ач булып кайтуы турында хәбәр итте. Ай ярым вакыт дәвамында бакчага йөргәндә бала бик ябыкты дип сөйләде яшәни. Хатын-кыз мәктәп туклануы комбинаты вәкилләре белән аралашкан. Разговаривала с заместителем директора Екатериной Викторовной, если не ошибаюсь. Вот она мне сказала, что да, такой суп присутствует в меню, что он очень вкусный, но сказала, что после вот этих гневных сообщений от родителей этот суп из меню уберут. Ата-аналар балалар бакчаларындагы меню яңадан каралыр һәм иртәнге ашка һәр балага да ошый торган гадәти сөт боткаларын бирә башларлар дип өметләнә. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Приставка сатып алган өчен компенсацияны 1 декабрьгә кадәр алырга мөмкин. Цифрлы телевидениегә күчү сәбәпле кайбер шәһәрдәшләргә махсус җиһазлар сатып алырга кирәк. Шул исәптән Татарстанда приставка һәм антенна өчен акчалата компенсация турындагы карар гамәлгә ашырыла. Ташлама 3 һәм аннан да күбрәк балалы гаиләләргә, шулай ук кереме яшәү минимумыннан түбән булган инвалид балалы гаиләләргә кагыла. Шулай ук 70 яшькә җиткән ялгыз яшәүче пенсионерлар һәм керемнәре 20 мең сумнан ким булган инвалид гаиләләрдә компенсация сорап мөрәҗәгать итә ала. Данные категории граждан могут обратиться за компенсацией в отделение материальной помощи, которое находится у нас по адресу 422, это на ГЭСе у нас находится отделение номер 2, и по адресу 1711, это отделение номер 1. График работы у нас с 8 до 17, перерыв с 12 до часу, в среду у нас приемный день до 12 часов. Солымнар узган ел белән чагыштырганда күбрәк җыелган. Шолыдан Россия бюджетына 42 миллиард сум акча кергән. Бу узган ел белән чагыштырганда 7%-ка артык. Солымнарны 2 атна эчендә түләп бетергә кирәк дип кисәтә Салым инспекциясе белгечләре. Налог на имущество физических лиц и земельный налог поступают в городской бюджет. Транспортный налог региональный. До указанной даты жители нашего города должны уплатить в бюджет более 944 миллионов рублей, что на 6% больше, чем за 2017 год. Шәһәрдәшләр уңайлылыгы өчен 25 ноябрьдән 29-на кадәр Салым инспекциясе кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Түләүләрне шулай ук федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет аша, терминаллар ярдәмендә, бердәм дәүләт хезмәтләре порталында һәм почта бүлекчәләрендә дә башкарырга була.
Татарстанға солқыннар келе гидрометеозек мәгълүматларына қарағанда 12 градусқа қадар суыташақ. Әлі жер қор білен қопланырға да үлгермеді. Көплер табиғаттағы мұндай кескен өзгерішлер ауыл хужалығы культураларына зиян кетірге мүмкін деп саный. Тоқай районында 12 мың гектарда көзгі культуралар шешілген. Басыларда қазір ұжым ем-ешіл болып отыра. Кескен солқыны арқасында оларға зиян келмәсме? Бұл хақта толырақ алдағы сюжетіміз. Тоқай районында ұжымларны шешкенде 50 килограммға яқын ошлама құландық. Бұл қышны минимал юғалтылар білен кешірге мүмкінлік берешек деп аңғалаттылар біздің түшіру түркіміне. Өсімліклер бұрын түртірге үлгірген енді. Әліге қор қотламы юқ, әмі синоптиклар өғді еткен 12 градус солқын ұжымлардың тұрышына тескері юғынты есарға тиіш түгіл деп соны білгешлер. Бір түклер 5 сантиметр тереңлікте шешілелер. Har bir to'fraqning 1 santimetri 3 gradus жылылық бере. Шоң өкіреміне бұл келесі 12-13 минус 12-13 хава тұрышлары бізге зейін кетірмешек. Қазір өсінтілер юқы фазысында деп аңлата білгішлер. Бұл уақытта өсіш күзетілмей, өсімліклер барлық тұқылқы мәдделерін күзінің бірінші ойында алғанлар. Ол уақытта хава тұрышы бек оңайлы болды деп білгішлер. Қышын қор оз болса, өсінтілер халяк болырға мүмкін. Синоптиклар фаразлауынша, олдағы тәулікте Татарстанға солқынлар келешек. Температура ночью и утром составит от 0 до минус 2 градусов. Это северо-восток республики и город Набережные Челны. И в течение дня к завтрашнему вечеру понизится до 10-12 градусов мороза. На дорогах прогнозируется образование гололедицы. Тоқай районы ауыл хужалығы һәм азық-түлік идарәсе білгішлер әйтуінше, ұжымнар солқынларны яхшы кешірерге тиеш. Узған елғы мисал мұны тағын бір қат дәлелі. Ул вақытта да солқынлар болуына қарамастан уңышқа зыян тимеген. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалықлар. Водород двигателінде йөри тұрған вездеход. Яш профессионаллар төбәк-ара чемпионатында катнашучылар тормыш циклы белән идарә итү компетенциясында көч сынашты. Әзер проектларны яклау Казан авиация институтының Чаллы филиалында булды. Яш белгечләр белән хәбәрчебез Майрам Файрушина очрашты. Чемпионатның 2 көне артта қалды. Финалда катнашучылар экспертлар хөкеменә универсаль күчмә транспорт платформалары, ягъни вездеход проектларын тәкъдим итә. Аларны ясарга 20 сәгать бирелде. 5 төркемдә 10 кеше эшли. Һәр катнашучының үзе вазифасы бар. Бирдә маркетологлар, конструкторлар, технологлар. Шундый мәсьәлә куелган иде. Ясарга универсаль платформа. Суда йөри торган ул юлсыз җирләрдә, трассаларда ясадык инде бергә без аны. Экономистлар инде үз буенча ясаганнар, расчетларны, конструкторларны, шул каркасларны ясаганнар, раманы, двигательны. Тормыш циклы белән идарә итү компетенциясе буенча чемпионат Татарстанда беренче тапкыр үткәрелә. Экспертларның сүзләренә караганда, әлеге юнәлеш командада эшләү сәләтен формалаштырырга һәм уртак карарлар кабул итәргә ярдәм итә. Самое главное, что в этой компетенции могут участвовать ребята с разных специальностей. И тогда как бы возникает понимание, что все специальности взаимосвязаны. Бүгінгі чемпионатта жеңген команда бүтін Россия көлемінде өткерілешек ярышқа Новокузнецк шәһәренә барачак 2020 елда. Марьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалықлар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Да, надежный. Да, доступный. Да, Datsun. Скажи «да» комфорту и выгоде. В АКОД Челны автомобили Datsun со скидкой 100 тысяч рублей. Зимние шины и 3 года технического обслуживания в подарок. Звони в АКОД Челны 20 33 02. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.